Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Мәләкәс елгасы аша салынган күпердә фаҗига, яктырту баганасы кешеләр өстенә ауган. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Халык контроле порталында яңа бүлекләр булдырыла, алар яшәешнең кайсы тармагына кагылачак. Тырышлык һәм теләк булса, барда була. Шәһәрдәшебез Басир Ганиев Бөтен Россия конкурсында 1 миллион сумлык грант тотты. Шулда кеше үлеменә китергән фаҗига булды. Төзекләндерү эшләре барышында Мәләкәс елгасы аша салынган күпердә кешеләр өстенә яктырту баганасы ауды. Нәтиҗәдә 3 эшче зыян күрде. Аларның берсе хастаханәдә җан бирде. Ләйсән Ханова дәвам итә. Фаҗига 9 июльдә кичке 4-ләр тирәсендә була. Эшләр өстенә демонтаж вакытында яктырту баганасы ава. Аларны ашыгыч рәвештә ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә китерәләр. Эшләргә 33, 40 һәм 42 яшь. Аларның барысы да хастаханәгә авыр хәлдә китерелә. Сөякләре сынган, күп төрле имгәнүләр алганнар. Табиблар ярдәмендә 42 яшьлек эшчене коткарып кала алмый. Ул хастаханәдә вафат була. Поступило 3 пациента, все 3 в тяжелом состоянии поступали. Один пациент поступил с травмами, несовместимыми с жизнью. У него, к сожалению, констатирован был летальный исход. 2 пациента травматологического профиля с переломами костей и скелета. Оба пациента в данный момент находятся в стационаре, состояние расценивается как средней степени тяжести. Әлеге факт буенча хәзер тикшерү үткәрелә. Билгеле булганча, күпердә ремонт башкарган подряд оешмасы Татарстан белән күрше районда теркәлгән. Фонарь баганасы төзекләндерү эшләре барышында ауган. В настоящее время проводится процессуальная проверка по данному поводу. Проводятся опросы, будут устанавливаться должностные лица, которые допустили нарушение требований охраны труда. Их действиям будет дана юридическая оценка. Без бу сюжетны төшергән вакытта күпердә бер генә эшче дә юк иде. Машиналар хәрәкәте шулай ук шикләнгән. Автомобильләр 2 полоса буенча гына хәрәкәт итә. Бирдә демонтаж эшләре инде башланган. Шуңа күрә төзекләндерү барган урында йөрү куркыныч. Әмма җәяүлеләр һәм велосипедчылар күпер аша узуларын дәвам итә. Нет, ничего страшного, можно пройти аккуратненько, если там везде плиты положены, там не упадешь, вам вниз не смотреть. Беренче тапкыр мин моннан белмәдем. Гафу итегез. Куркыныч инде. Күпер аша чыгучы кешеләр арасында балалар да бар. Күпләр моның куркыныч булуы хакында уйланмый да. Югыйсә зәп пистәсе яганнан вакытлы юл билгесе дә куелган. Ул бирдә куркыныч зона булуы хакында кисәтә. Бирдән йөрүгә ярамый икәнлеген күрсәтеп тора. Тик күпләр аңа игътибар да итми. 9 июльдә кеше үлеменә китергән фаҗига куркынычсызлык мәсьәләсендә вак нәрсә булмавын тагын бер искәртте. Үлчәүдә кеше гомере һәм иминлеге икәне хакында онытырга ярамый. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, кишатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 2019 елның 1 ярты еллыгында Татарстан халык контролена барлыгы 39 мең мөрәҗәгать кергән. Бу узган ел белән чагыштырганда 27%-ка артык. Халыкны иң нык борчыган сораулар территорияны төзекләндерү һәм юлларны ремонтлау. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Бу елдан халык контроле дәүләт мәгълүмат системасына 2 яңа категория кертелде. Цифрлы телевидение һәм диспансерлаштыру. Тиздән тагын бер яңа бүлек ачылырга тиеш. Планируется введение, тоже сейчас отрабатывается, категории «семья, находящаяся в социально опасном положении», модератором которого будет Министерство труда, занятости и социальной защиты. И понятно, что все эти проблемы, которые возникают в семье, межличностные отношения, вопросы защиты прав детей и пожилых граждан, можно будет обращать в систему, потому что, в принципе, сегодня такие обращения поступают через ГЛОНАСС 112. Прокуратура мәктәп һәм балалар бакчаларын тикшерәчәк. Бу массакүләм тикшерүләр Татарстанның эре шәһәрләрендә шул исәптән Чаллыда да узачак. Алар шикаятьләрнең күп булуы белән бәйле. Ата-аналар балаларын 1-10 сыйныфларга кабул итүдә авырлыклар булудан зарлана. Күпләр белем бирү учреждениеләрендә мәгариф турында закон бузыла дигән фикердә. Тикшерү мәгариф идарәләрендә, мәктәп һәм бакчаларда узачак. Аның нәтиҗәләренә карап прокуратура чаралар күрәчәк.
Тырышсаң, барда булам. Шалы егіті Басыр Ғаниев Байкал Бүтін Россия Яшлар форумында қатнашып 1 миллион 100 мың сум көлемінде грант тұтты. Ол наставник .роста исемлі проект тәқдим етті. Нәтижеде 200 эш арасында ең жоғары бәйеге лайық болды. Грант ақшасын шәһәрдәшінен де мақсатта тұташық, жеңуші білен Лилия Гатина ұшырашып қайтты. Басыр Ғаниев әлігі проект идеясы білән 2012 елдан бирле яна башлый. Нәқ шул чакта шәһәрдәшебез авыр тормыш хәлендә калган балалар белән эшли башлый. Алар белән аралашкач, нәрсә дә булса үзгәртергә кирәклеген аңладым ди ул. Проект балалар йортларында тәрбияләнгән кешеләргә мустақил тормышта булыша алырына ышана. Балалар өчен профессиональ белем бирергә кирәк, алар белән шул һөнәргә өйрәтергә кирәк. Шундый фикергә килдем. Һәм менә бу грантны мин эш мастерской эшер өчен алдым. Байкал яшьләр форумы Иркутск өлкәсендә узды. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән генә түгел, Монголия, Кытай, Австрия, Польша һәм Италиядән да 550-дән артык яшь кеше катнашты. Нәтиҗәдә 25 җиңүче арасында иң югары бәягә шәһәрдәшебез лаек дип табылды. Без анда балалар белән баштан бетон белән шөгыльләнәбез, аннан соң агач һәм эпоксидный смола белән төрле әйберләрне эшләргә уйлыйбыз. Әзрәк балаларга да шул әйберләрне сатып, балаларга әзрәк акча да түләргә хисапланабыз. Басыр Ғаниев грант акчасына остаханәләрне инде сентябрь аенда эшләтеп җибәргә ниятли. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Білімнәрні біргелеп яңартырға 13 июль көні Жеңу паркында бүтін ғаилә үшін ышаныш формуласы деген фәнни фестиваль узачак. Балаларға һәм ата-аналарга командаларга берләшеп, биология, психология, география, сәнгать һәм хәтта космонавтика өлкәләре буенча 11 сынау узарга туры киләчәк. Фәнни фестиваль лидерларын призлар, катнашучыларның барысында истәлекле бүләкләр көтә. Мондый фестивальләр агымдагы елның май ахырыннан старт алды һәм инде Ставропольдә, Владимирда, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрдә узды. Финал исә Чаллыда булачак. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. 5-9-лы һәм 1-ле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9-лы һәм 1-ле.